Иң бәрәкәтле сый-ниғмәт Рамазан айында, нәк менә ифтар вакытында ризыкның тәмлелеген ураза тотучы мөселман үзе генә белә. Гамбер Зиятдинованың да фикере шундый. Ифтар ашына килгән хатын-кызлар арасында иң өлкәне иде ул. Уразаны күптән тота икән. Секеннәрдә дә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирде. Аллаһка шөкер. Хәлдән килгән хәлдә тырыштым. Электән яниләр белән яшчактан кытайды уразаны. Яшчактан кытайды инде. Хәзер инде әзрәк гаип киткәчтән әзрәк авыррак инде. Алайда тырышабыз, Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин тырыштык инде. Ай бит изге ай бит инде, аны бит елы буе китеп алабыз. Ифтар ашау ишү мәҗлесе генә түгел, бирдә Коръән Кәримнән аят сүрәләр укыла, дуга кылына. Бу ифтар мәҗлесендә дә шулай булды. Мөселман кешесе Рамазан аен сагынып көтеп ала, моңсуланып узата. Көннәр узын булса да, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән аның үткәне сизелми дә кала. Ураза тоту барышында бер дә кыенлыклар күрмәдек ди Рушания Хәниева. Бигрәк ураза тотарга уңай бит инде. Ризыклар күп. Чәргә сулар күләп куйган һәр бер стәлдә, авызы чырга барган төштә. Бөтенесе күләгән, шул хәтле ризыклар. Быел бүткән елга караганда да ничектер бик кызыклы булды, әллә ничек уңайлы булды. Аллаһ Тәгаләнең биргәненә кинәнеп, матур көннәр бит, матур еллар бит, Зөлфия кызым. Шул хәтле матур булды бит. Шул хәтле ризык күп, ризыкның тәмен белеп ашарга, ризыкның тәмен белеп эчәргә була бит. Авыз ачкач салкын су эчеп ибәрүгенә дә нитра бит, ачасы килгәндә. Акшам намазыннан соң иратлар хәләл ризыклар белән сыгылып торган мул сыйлы табыннар әзерләнгән мәктәп бинасына килде. 10нчы чәчүне үткәрдек, 10нчы сезон уракны башларга тотынабыз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бәрәкәтле яңгырлар ява дип шатлыгын белдерде инвестор. Бу елларда инде һәр вакыт без менә халыктан аерылмадык, гел халык белән бергә эшләдек. Шуның өчен инде менә елда ифтар ашлары оештырабыз. Һәр бер ураза айында, һәр айда инде ифтар ашлары оештырабыз. Менә быел да үзебезнең хуҗалыклар Южный хуҗалыгында, Аксубай районындагы булган татар авылларында, үзебезнең менә бу районда инде татар авылларында барсында да ифтар ашлары оештырабыз һәр елны. Аллаһка шөкер, шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне ишетә ахыры, үзебезнең күңелебез шундый киң булганга, һәр вакыт безгә вакытында яңгырлар яудырып, менә быел нинди авыр ел килә дип уйлаган идек, әле менә яңгырлар бер дә яумады башта, бик курыккан идек. Менә хәзергесе көндә бүген киндәле яңгырлар яуып тора. Алланың рәхмәте киң. Менә шулай итеп бүген әле менә кырларны карап чыктым. Кукурузалар хәзер безнең чигендер кырлар инде рәхәтләнеп уңыш бирәбез дип торалар инде. Менә шуның өчен бик инде менә бүген бу ифтар ашын бик шатланып без инде бүген башкарырга тырышабыз. Аят хәзрәт Әюпов ифтар ашы мәҗлесендә Рамазан аеның фазиләтләре, тәгъвалык, иман, дин, тәрбия, әхлак турында үтемле итеп вәгазь сөйләде. Ураза тотучы мөселман кардәшләр өчен ифтар ашы мәҗлесен оештыру саваплы санала. Әлеге уңайда мөхтәсиб ифтар ашы мәҗлесен оештырган Әхтәм Сөләйманов һәм аның тормыш иптәше Талия ханымга барлык мөселманнар исеменнән рәхмәтен җиткерде. Ифтар ашлары шулай ук һәр авылда бик күп итеп баралар. Бу бер икенчесе менә Шикәр заводы бистәсенең мәчетендә әле менә кичә нидә Пушкин авылында яшьләрне генә җыеп матур иттереп ифтар ашы үткәрдек. Анда шулай яшьләрчә сөйләшеп, аңлашып үткәрдек. Инде менә әле шулай ук кичә әдәбият ясым килә, икенче бер җирдә Кизләүдә балаларны җыйдык. Менә 50-60 баланы менә ифтар үткәрдек. Шулай ук менә базар янындагы мәчеттә дә шундый менә ифтар ашлары үткәрдек балалар өчен. Бу инде безнең өчен бик яңалык. Барлык мөселманнарга да әйтәсем килә, 17 июльдә гаеткә барыгыз да килеп, гаетебезне бәйрәм итеп, алда көннәрдә дә, алдагы уразаларга да бергә барып җитәргә насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум рахматуллаһи ва баракатуһ. Өстәлләр мул әзерләнгән аш-су бик тәмле иде. Чулпан авылы мәктәбе пешекчеләре һәм укытучылар коллективы табынны әзерләүдә зур тырышлык куйган. Бергәләп авыз ачканнан соң иратлар мәчеткә барып җәмәгать белән тәрәвих намазын укыды.